Икән икенче кандидатыбыз Рәмис Латыйпов. Һәркайсыгыз аны бик яхшы белә. Шулай ук аның тәкъдим, аңарга тәкъдимнамәне Әлфәт Закирҗанов бирде. Хәзер әнә китеп барды. Факил Сафин бирде. Һәм Камил Кәримов бирде. Аның менә монда бүген Татарстан китап нәшриятында Атмый калган таң китабы менә аның дөнья күреп тора. Корректурасында. Исеме бик уңышсыз, әлбәттә. Сыздырып алып кайткан таң, тагын юктан. А то Петр басып, а комиссия күрсәтми, Гафу ит, полномочия алып. Син гел, Эшсез калдырды. син өлкәнәйгән гел кеше урынына утыра башладың. Юк, үткән ел сатам. Әгәр дә кем дә кем зур әдәбият сәнгатькә килергә уйлый икән, ул иң беренче чиратта үзенең үзенә генә хас иҗат почеркын булдырырга тиеш. Әгәр дә үз стилен булдыра алмый икән, ул каләм әһеленнән бәлки зур язучы чыкмаска да мөмкин. Менә бу җәһәттән Рәмис Латыйпов үзенең стиле белән Бик тә, бик тә аерылып тора. Язу, фикерләү рәвеше, язу рәвеше. Һәм ул кайвакыт теге менә яхшы мәгънәсендә хулиганить итеп тә җибәрә кайвакытта теге. Менә Такташ дип хулиган иткән, шуның кебек теге. Менә аның без инде көндәлек матбугатта чыккан берничә повестен беләбез. Солдат мәхәббәте, Рәмсез нефтьчеләр дигән ул, әлбәттә, үзенең әсәрләрен нигездә теге яшүсмерләр һәм балалар өчен дә хикәяләре чыкты, дөнья күрде. Һәм ул үзенең каләмен драматургия өлкәсендә дә сыный. Менә аның Җырлап яшик дигән пьесасы Кариф театрында куелды, спектакль бу. Уңышлы гына спектакль. Шуңа күрә Рәмис Латыйпов инде җаваплы урында эшли. Татмедиада Татар-информның агентлыгының татар редакциясе һәм Интертат газетасының баш мөхәррире. Менә шушы вазифада да ул безнең милләтебезгә киләчәктә дә менә шушы югарылыктан торып хезмәт итәргә тиеш дип уйлыйм мин. Һәм инде әгәр дә Язучылар берлегенә кабул ителә икән, ул, әлбәттә, Язучылар берлеге эшендә дә активрак катнашырга тиеш. Һәм гомумән матбугатта да язучының дәрәҗәсен күтәрү җәһәтеннән ул зур тырышлык куярга тиеш дип уйлыйм. Һәм һәр һәрхәлдә ул киләчәктә дә менә шушы югарылыкта калсын, үз стилен, менә шушы стилен камилләштерсен һәм активрак китаплар чыгарсын. Һәм сезне аңа тавыш бирергә чакырам. Камилләштерсен, камилләштерсен дигән сүздән соң үзем торып басам. Менә дә дөресен әйткәндә, монда менә хәзер исемлек язучылар союзы исемлеген карасам, яртысыннан күбрәк халык үсмерләр өчен язып башлаган. Менә монда утырабыз барыбыз да, беренче әсәрләр үсмерләр өчен, яшенчә чыккан балалар күбебез димме. Бу бик безнең тансык юнәлеш. Хәзер инде зур фундаменталь романнар, тарихи бәяннар яза-яза, бәлки ул җайлыдыр да кемгәдер име, гонорары да әйбәтрәктер. Ә менә шушы кыска форматлы әсәрләр язарга бик сирәк кешеләр алына. Һәм аны язу меңгә мең авыррак. Теге анда кыска да булырга кирәк. Һәм үсмерләр аудиториясендә, аны хәтта өйдәге әти-әнисенең аудиториясендә ышандырырга тиеш һәм мавыктырырга тиеш ул әсәрләр. Теге безнең бер кемдер әйткән бит әле, извините, не было времени писать коротко дигән. Ул кыска яза белә. Ә бу бик мөһим әйбер, кыска яза белү. Аны зур язарга өйрәтерләр әле. Калынрак булсын, гонорар күбрәк була дип. Ләкин Рәмиснең кыйбласы дөрес һәм Ул безнең бүгенге көндә бик кирәкле урында утыра, чөнки интернет пространствода язучыларның иҗатын җиткерү, һич югы берәрсенең исемен генә әйтсә дә, ул инде кем әйтмешли, безгә бик зур файда китерәчәк. Менә Казан утларында тираж, тираж басылу, Казан утларының Аллага шөкер 5 меңләп тиражы бар хәзер инде. Димәк, анда бер повестең чыкса да, никадәр кеше укый сине. Бик матур повестьләр, менә бу әле әйтелгәне, конкурста да җиңүчеләр име. Безнең Шөкер, менә бүгенге идарә утырышы менә бер зур изге эш эшләячәк, шушы Рамис Латыповны Язучылар берлегенә алар. Яшь дип әйтеп булмый инде, кирәкле яшь дип әйтик. Үсмерләрне тәрбияләү бик авыр хәзер. Сезне Марсель Галиевка бирәбез. Мин аптырап киттем, син гонорар турында сүз йөртәсең, Шәледә әллә шундый барып җитмәдеме хәбәр? Бездә бит хәл гонорар бетте, без бит роман язсак та гонорар алмыйбыз. Юк, ул мин әллә менә хәзер моның калынлык интервьюлар ниләр бирәм, гәзитләрдә басылган миңа бер тиен акча килгән юк, ләкин мәкаләләрне язабыз, Аллага шөкер. Син кешеләр уйлап калырсың да гонорар. Алай мин сиңа сүзне бирәм, Марсель Галиевка халык язучысы. Кем соң ул Рәмис Латыйп дип сорый торган идем мин. Белмичә йөрдем мин аны. Вакыйф Нуриев әйтә, мин өстә генә өске этажда эшли ул. Татар-информда. Бервакыт бер егет килде дә миннән интервью алды. Исемен әйткән Башкортлар турындамы? Ә? Башкортлар. Мин киенгән килеш кенә баскан килеш шул китап сату кафесында алды. Мин әйтәм, исемен әйткән дә кебек булды. Мин хәтердә калдырмадым. Мин әйтәм, кемгә бирдем соң мин интервьюны? Менә шул Рәмис Латыйбин ул диделәр. Мин әйтәм, нигә алды микән? Барыбер чыгара алмый бит инде бу моны, бу фикерләрен дип әйткән идем. Җеген җеккә китереп, һәрбер әйткән кырку фикерләрен дә бөтенесен чыгарган. Һәм шуны эшләгән тегендән төрле ниләр булган инде, җаваплар анда, фикерләр, аларны миңа җибәрмәгән, теге минем нервымны саклар өчен, теге авыр кичерде дип уйлаган, чөнки халык язучысы исемен алдырган, нәрсә анда әллә ниләр иткәннәр, асарга, кичәргә дип. Кара исемлеккә эләктерәсең. Ә? Кара исемлектә син. Әйе. Менә шуны да миннән яшереп куйган булды. Һәм шуннан соң мин аның әйберләрен укый башладым. Телефоннан хәзергә. Телефоннан һәм ул теге телевизордан да карадым бугай, нигә Башкортстанда йөргәннәр. Фикерле җегет. Теләсә ничек теге ах-ух килеп, сокланып кына язмый, ә йомшак җәеп, катыга утырта белү стиле бар аның. Менә Бүтән җиргә юлына юк. күсәк, күсәк күтәреп бармый теге каршы. Ә шуны йомшак итеп әйтеп, катыга утырта белә. Молодец. Анда үз стиле бар, үз фикере бар егетнең. Мин инде аның повестьларын укырмын дип уйлыйм, хәзер член булгач инде. Бер интеллигентный җегет килә дип мин сөенеп торам менә. Молодец. Уңышлар телим. Дөресен әйткәндә, Рәмискә ышаныч юк, ул теләсә кемгә төрттерергә мөмкин, ирония аңарда бик көчле. Без аның белән нидер бәхәскә дә кергән идек әле тел мәсьәләсендә. Мин инде классик традицион әдәби тел яклы кеше бит инде, ләкин мин компромисска бара торган кеше. Ул менә яңа тел ди, менә халык ничек сөйләшә, шулай язырга кирәк дигәнрәк истә калган минем аның фикере. Ул алай булмый әлбәттә. Халык персонаж буларак алар әлбәттә үзләренчә сөйләшергә мөмкин, ләкин авторның үзенең тексты әлбәттә безнең Тукайлардан килгән әдәби телдә булырга тиештер дип Зәкиев тә уйлыйм. шулай бер саташы булган иде. Мирфатих Зәкиев тә шулай саташы Ул булган. гел саташа иде, урын җамакта булсын. Ул үзе бит ул әдәби телдә яза. Сез мине дөрес аңламагансыз. Шуннан соң мин аны укыдым, ул үзе әдәби теле, ни, менә шушы миңа бик ошый инде ул төрттерүләр, аның матур сүзе дә бар русча. Иронияләре, менә ул әлбәттә ул без инде хәзер Изоп теленә күчә барабыз, ләкин менә әдәбият барыбер ярата шул теге маңгайга бәреп әйтүне түгел, кыйклап, образлар белән, сурәтләр белән әйтүне. Менә андый сәләте бар Рәмиснең. Анда бездә бит хәзер менә редактор ни сыйныф ни бетеп бетеп бара, редактор культурасы, редактура. Хәзер алар бер Газинур Моратка чират тезләгәннәр менә. Күп ул инде хәзер миллионерга әйләнергә тиеш. Гел зур акчалар вәгъдә итеп. Ул һаман ни, кая җыя ул аны белмим, аптыраган. Шуңа күрә, әлбәттә, редактура кирәк, нигә дә, Рәмискә дә. Ул бит әллә нинди тел остасы булсаң, тавтология китә, иделәр бик күп китә. Ул һәркемгә кирәк, миңа да кирәк, сезгә дә кирәк, шулай бит инде. Шуңа күрә без бер-беребезне, минемчә, әле матбугатта чыгарганчы ук та укырга тиештер, бәлки. Ләкин язучыны әсәр укыту ул шулай ук үзе бер ни, үзе бер җафа, җафа, биза. Әйе. Шуңа монысы инде аның бу әдәбият турында сөйләшү, чөнки Рәмисне күргәч әдәбият турында сөйләшәсе килә башлый. Ул әдәбиятка процесс, әдәби процесска үзе дә битараф түгел. Үзенең әле аны әйтәләр, телеграм каналларда чыгара. Мин телеграм каналга менә кыз кертте берничә көн элек. Ну, әле бик белеп бетермим ул мине. Ул теге интер тат тат нәрсә? Татинформ Интертат, әйе, анда ул үзенең бик теге үткән әйберләр анда бик чыгармый икән. Аерым үзенең инде чыгара дип әйттеләр менә. Анда да укырбыз ничек заманнан артта калырга ярамый. Шуңа күрә Рәмискә уңышлар телибез. Әле алар чагыштырмача ул теге, мәсәлән, революциягә кадәр, революциядән соң карт язучы Фатих Әмирхан дип гәзиттә язалар бит инде, мәсәлән, 22 ел. Аңа ул вакытта 36 яшь булган икән. Карыйсың. Галимҗан Ибраһимов карт язучыбыз, Галимҗан Ибраһимов ул 50 яшендә атып үтерәләр. 40 яшендә юк Әй, әй, 40 яшендә, 40 яшьлек авыл карты дигән бит ни теге. Шуңа Мирхәйдәр Фәйзинең Галиябану да Бәдри карт. 40 яшьтә дә. Ләкин хәзер инде ул менә яшь язучы кебек, бигрәк тә өлкәнәйгән кешегә, Рәдиф абый мине һаман яшь язучы дип саный менә. Ул да хаклы. Яшьрәк. Рүзәл, Рүзәл аның янәшәсендә утыра, мине бик карт язучы дип саный. Ничек аны? Яшь димибез, яшь. Шуңа күрә әле проза ул әлбәттә тәҗрибә сорый торган әйбер. Рәмиснең андый тәҗрибәсе дә бар, ул бик күп кешеләр белән аралаша. Бигрәк тә элегрәк менә телевидениедә аның анда ул тарихлар үзләре гомер буена җитәрлек материал. Шуңа күрә менә Фирдүс тә, Рәмис тә минемчә безнең хәзерге әдәбият өчен табыш дип уйлыйм мин. Һәм алар төптән җигелеп тартучылар булыр дигән өметтә калам. Әле Тавыш бирү нәтиҗәсе 21 бюллетеньнән 20-се кабул итү карарны, берсе каршы. Ну, тәнкыйтьләгән булган кемдер. Эс тәнкыйтьләгән. Шуңа күрә котлыйбыз. Рәхмәт. Әйе. Инде мин теләкләремне әйттем. Теләкләрегез булса, безнең өлкәннәр, аксакаллар, Масил Алиев сөйләде, Равил абый Фатиханы бир. Казаклар әйтәр, каты ди. Каты. Казакка. Сүзләрен әйтә алам. Менә аны сикс утырышында әйттем мин. Шушы Фирдүс һәм Рамис турында бүген без чыннан да бу кешеләрне кабул итү безгә безне турайта бераз, без бар дигән нәрсәне тойгыны уята. Шулай алга таба да шундый кабул итүләр насыйп булсын иде. Шәп җегетләр алдык бүген. Дөресен әйткәндә, Бу истәлекле көн безнең өчен. яшь яшь килеш кенә аны Масый Галиев элек әйтә иде, без риза түгел, риза булмый идек. Нишләп яшәп тә, яшьлек тә язган бит әле Шолохов менә 22-дә Тын Донның беренче томын. Ләкин барыбер тормыш тәҗрибәсе проза өчен бик кирәк, кирәк. Талант, талант белән генә дә анда әле ул кадәр теге шәп әйберләр язып булмый. Монда инде җегетләрнең икесенә дә, икесендә дә талант та бар, һәм тормыш тәҗрибәсе дә бар. Багаж да бар. Сиңа һәр Рәмиснең Рәмис Латыйфи Латыйпов. Мин үзенә сүз бирәбез. Рәхмәт теге мондый теләкләрдән соң беренчедән рәхмәт бик зур. Аннан соң мондый теләкләрдән соң теге милләтемә хезмәт итәм дип җавап бирәседер инде алай, әмма теге Служу Советскому Союзу дигән шикелле. Юк, андый пафослы сүзләр кирәкми. Менә мин нәкъ шул пафослы сүзләр хакында идем, менә минем әдәби тел турында әйткән сүзем әйләнеп кайтып. Менә мин әйткән идем, ясалма әдәби тел булырга тиеш түгел дип. Бәлки Мәсәлән, ул мин хәзер аеруча менә телевидениедә киң җәелгән шундый чыгалар да шушындый теге слащавый дип әйтәләр инде русча сүзе белән шундый баллы тел белән, төче тел белән сөйлиләр. Мәсәлән, кайбер радиоларда шулай итеп сөйлиләр. Теге халык бер телдә сөйләшә, әдәби тел ул бөтенләй бер төрле, ә менә монда теге ясалма шундый теге матурландырылган, махсус рәвештә матурландырылган шушындый тел белән сөйлиләр. Юк, мин әйтәм, менә шундый, мин шушындый телгә каршы үзем, менә мин шушы телне тәнкыйтьлим. Бу һәм менә бу телне әле әдәби тел дип атыйлар. Менә шушы телне. Бу бит әдәби тел түгел, бу ясалма тел. Мин аны шуны атыйм, ясалма тел дип һәм менә мин шулай бер үзем каршы. Исеме әйтте, без бер фикердә тәмамладык бит ул бәхәсне. Әйе, сез үзегез дә мине Инде шулай була дип уйлыйм. Шулай булырга тиеш дигән фикергә килдегез. Зур рәхмәт. Ул бит инде ничек килә илһам һәм ничек чыгып китә илһам, шуңа карыйдыр инде әсәрләрне иҗат итү дигәннән. Язучылар берлеге безгә бик якын. Без даими рәвештә сезнең язучылар берлегендә, язучыларның үзләре хакында да бездә даими рәвештә мәкаләләр дә, яңалыклар да, интервьюлар да, репортажлар да чыгып бара. Һәм менә бу сезнең безнең бу онытылмаслык гүзәл очрашу хакында да сез репортажны укырсыз. Менә бераз ясалма булды. Сез аңа үзегез дә каршы. Ике кисәтү булды уже. Онытылмаслык гүзәл очрашу бик матур яңгырый үзе, ясалма булса да. Зур рәхмәт. Минем бетте. Яхшы. Ни, юк, син ул төшү язмый. Син чәйгә дә чакыр. Бу онытылмас гүзәл гүзәл очрашуда хөрмәтенә хөрмәтенә сезне очрашуда көтеп калабыз. Премияләр бүленгәндер инде, сөйләшәсе сүзләр беткәндер инде. Ә мин сөйләшеп үсеп утырам. Бүген иртәгә чыга.